أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Sizin bilen birinci hadis qarab ketarız Allah'ın yardımı bilen. Аларны булган мәгълүматны истә калырга кирәк, яме иншалла. Килдек тә тыңладык та кайтык. Абый булай да якын. Булай да якын. Бәлки сез якынрак килерсез. Һә? Бәлки якынрак килерсез дим. Мин белмим инде, җәмәгать. Миннән түгел, Камил абыйга әйтегез, микрофонны көйләсен. Мин белмим, монда бигрәк тә якын микрофон авызыма. Яхшы, әйдәгез, башлыйк иншалла. Безнең шундый мин күзәтүемчә настройкалар үзгәрә бугай анда, ничектер. Шулай килеп чыга, белмим, кемдер уйныймы анда, нәрсә эшлиме? Гел бузыла ул. Безнең мәчетнең бер проблемасы инде ул менә. Микрофон, тавыш мәсьәләсе. Кем монда гаепле, мин белмим. Микрофон гаеплеме анда, аппаратурамы нәрсә эшлидер, белмим, Аллаһ үзе белә. Ансы да бардыр. Ансы да бардыр ая. Яхшы, башлыйк иншалла. Расулуллах алейхиссалату вассалам әйтте: Аллаһ диде, үзенең кулын яратса ди, аны дөнья байлыгыннан саклый дип әйтә. Ничек итеп? Ширләгән кешене судан саклыйлар, шулай итеп тә Аллаһ аны шулай итеп саклый дип әйтә. Нәрсәдән саклый? Әгәр дә Аллаһ ди үзенең кулын яратса, аны байлыктан саклый ди. Дөнья байлыгыннан саклый дип әйтә. Кызыгайм. Ничек дине бездә бизнес белән шөгыльләнергә ярыймы? Һә? Рөхсәт ителә. Мәсәлән, Расулыбызны алейхиссалату вассалам искә төшерсәк, ул сәүдә эше белән шөгыльләнә иде, шулай бит. Әлбәттә, шундый сәүдә белән шөгыльләнергә ярый, әгәр дә ул гадел булса, халал булса, шулай бит. Һәм шул сәбәпле дә кеше байырга мөмкин, шулай бит. Байырга ярыймы, юкмы? Байып китәргә ярый, әлбәттә, шулай бит. Ләкин аның да үзенчәлекләре бар, шулай бит. Менә кайбер кешене ни өчен теге байлык артыннан кумаска кирәк, шулай бит. Чөнки байлык ул кешене боза ала. Боза ала. Мәсәлән, шундый бер мисал бар, шулай бит. Аны инде без бер көн бер дәрестә узган идек. Абу Са'лаба дигән сахаба бар иде. Ул бик фәкыйрь иде, шулай бит, хәтерлисезме аны? Бик фәкыйрь иде. Ул вакытында, фәкыйрь булган вакытта бер намазны да калдырмый иде. Бүтән намазларга килә иде. Хәтта аны башка сахабалар радиллаһу анһум аңа исем дә биргәннәр иде, бер кушамат биргәннәр иде аңа, нәрсә дип, күгәршен дип. Мәчет күгәршене дип. Гел-гел мәчеттә булганга күрә, шулай бит. Хәтта
bir вакытны диелә Расулыбыз алейхиссалату вассалам аны югалтты. Ул кеше, ул сахаба күренми башлады мәчеттә. Ягъни күренми башлар алдыннан да ул шундый хәл булды, ул фарызны үтәп китә иде. Бу Пәйгамбәрбез алейхиссалам ушамады. Ул бер юлы аңардан сорады да, нәрсә булды сиңа? Син тәсбихне нине үтәмисең, китәсең икән дип фарыздан соң. Бу ул вакытта мондый гамәл мунафиклар гамәле иде, санала иде. Чөнки мунафиклар алар для галочки килеп, мөселманнарга мөселман итеп күренеп, фарызга катнашалар да, мәчеттән эшләйләр. Качайлар дип әйтсәң дөресрәк булыр, шулай бит. Һәм Расулыбыз алейхиссалам моның өчен бик нык кайгырды. Ни сәбәпле шулай, ни гала эшлисең диде. Һәм ул аңлатып бирде: "Я, эй Аллаһның илчесе, минем ди хатыным белән икебезгә бер күлмәк. Менә мин ди аны киям, чыгам өйдән, фарызга барам, намазга укыйм, өйгә кайтам шунда ук тиз генә. Аннан соң хатыныма ул күлмәкне бирәм. Хатыным ди ул күлмәкне кия, китә мәчеткә. Шулай ук анда нәрсә? Намазны үти дип әйтә. Менә шулай, шундый фәкыйрьлектә хатыны белән бергә бер әйтергә кирәк анда, беләсез, гарәпләр бүгенге көнгә кадәр да озын дип әйтик, күлмәкләр кияләр, шулай бит. Менә шушы хәтле фәкыйрь иде ул. Ул гаиләсе. Һәм шушы сахаба сорады Пәйгамбәрбез алейхиссалам: "Я Расулуллах, дуга кыл әле, Аллаһтан сора әле, Аллаһ миңа ди байлык бирсен ди. Байлык бирсен сора әле ди Аллаһтан." Алар бит беләйләр, әгәр дә Пәйгамбәрбез алейхиссалам сораса, Аллаһ пәйгамбәрләрнең дугаларын кабул итә, шулай бит. Һәм Аллаһның илчесе алейхиссалам әйтте: "Сорама ди аны. Сорама." Һәм бу хәл берничә тапкыр кабатланды. Инде тагын 2 тапкыр сорады ул. Шуны сорады, ныгыттырып сораганнан соң гына Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кылды: "Я Рабби, бу кулыңа мал бир" диде, әйме? Шул дугадан соң күпмедер вакыт узгач, ул сахаба сарык сатып алды. Сарыклар, алар үрши башладылар. Тагын нәрсә ята, нәрсәләр сарыкның, бәрәннәр туа башлады. Бәрәнли башлады. Моның көтүе зурайганнан зурая башлады. Мәдинәдә инде, Мәдинә тирәсендә аның көтүен ризык белән тәэмин итерлек инде кырлар, болыннар калмады дип әйтәләр. Шул хәтле зур була, хәтта ул мәҗбүр була Мәдинәдән ярак бер җиргә барып, анда үзенең көтүен көтергә. Һәм шул вакыттан ул мәчеттән нәрсә? Югалды, йөрми башлады бөтенләй. Мәшгуль булды нәрсә белән? Байлык белән, байлык белән мәшгуль булды. Шуннан соң Аллаһ Раббыбыз әмер бирде мөселманнарга, хәлле кешеләргә закат түләргә. Шулай бит. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям төрле якларга, төрле тарафларга, кайда мөселманнар яшиләр ул вакытта җибәрде закат җыючыларны. Айры аның белән шөгыльләнүче бер нәрсә? Кешеләрне, шулай бит, вазифалы кешеләрне җибәрде. Аларга бирде ул. Кәгазьдә язып бирде шушы аятны, аңлатты, нәрсәдән ничек закат түләнелә. Алтыннан күпме, көмештән күпме, малдан, нидән, аның үзенең нюанслары бар. Шулай бит, фикыхта ул әйберләр каралган.
Һәм шушы сахабалар килеп, кешеләр аның янына килеп, шушы Пәйгамбәребезнең алейһиссәлам хатын тапшырдылар. Расулыбыз әйтергә теләгән сүзләрне ирештерделәр аңа. Ләкин ул нәрсә дип әйтте? Бу чынлыкта җизяның бер төрө диде. Җизяның бер кардәше диде. Җизя нәрсә ул? Ул менә мөселман дәүләтендә яшәгән мөселман булмаган кешеләр налог түли. Мәсәлән, христианнармы анда, яһудиләрме, башка төрле дин кешеләре, мәсәлән, алар әгәр дә исламга күчмәсәләр, аларга үз диннәрен тотырга ирек бар. Шулай бит, халифәттә. Һәм кем инде исламны кабул итми, алар нишлиләр? Үзләренең диннәрен тотып налог түлиләр. Һәм бу кеше нәрсә дип әйтә? Бу сезнең бу закат ди, шул җизяның бер төрө дип әйтә, кардәше. Һәм закатны түләми. Закатны түләми. Бу закатны җыючылар кире кайтып китәләр. Һәм бу хәбәрне ирештерәләр әлбәттә Расулыбыз алейһиссәламга. Ул бу хәбәрне ишеткәч борчыла, шулай бит. Соннан бу хәлне ишетеп, Хәзрәти Умар радиллаһу анһу абзаны беләбез ни дип ишетеп? Кырыс, шундый җитди, кыю гына кеше, шулай бит. Исламга кадәрле дә шундый иде. Исламга килгәч тә ул мөселман булгач, шулай ук динне гел яклап, сүзе белән, гамәлләре белән яклаучы кеше иде, шулай бит. Ул да ул бу кардәше турында ишеткәч, шушы аяныч хәбәрне шушы дусты янына, кардәше янына юнәлде һәм аңа аңлатып бирде, bütün нишкәлекләрне аңлаткач, инде сөйләшкәч аның белән теге сахаба барып Пәйгамбәребезгә алейһиссәлам барды һәм ул алып килде закат өлешен. Ләкин Расулыбыз алейһиссәлам аның закатын кабул итмәде. Һәм аның хакында да, бу кеше турында да Аллаһ Раббыбыз аятта иңдерде, хәтта шулай. Тәнкыйтьләп андый кешеләрне, тәнкыйтьләп. Без беләбез, закат түләү ул исламның нәрсә? Биш баганасының берсе, биш багананың берсе. Шуңа күрә аны инкар итәргә ярамый. Закатны калдыру ул намазны калдырган кебек, шулай бит. Уразаны калдырган кебек. Алла сакласын. Һәм хәтта Расулыбыз алейһиссәлам вафатыннан соң да ул кеше килеп түләргә тели иде. Инде халиф Хәзрәти Абу Бакр булганда, Хәзрәти Умар халиф булган вакытта, ләкин алар берсе дә аның закатын алмадылар. Алар әйттеләр: Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям синең закатыңны алмады, без дә алмаячакбыз диделәр. Һәм шулай итеп, ул сахаба турында, ул кеше турында инде юк булды диелә инде ул, юк булды. Менә ахыр чиктә дә нәрсә булып беткән аның белән менә бик билгеле түгел. Шулай бит. Аллаһ Раббыбыз инде аны кичерсен әлбәттә, чөнки ул кемнәрдән барыбер дә Пәйгамбәребезне алейһиссәлам күргән кешеләрдән, шулай бит. Шуңа күрә менә бу безгә бөтенебезгә дә бер мисал җәмәгать. Һәм алдан без хадисне бит әйттек, Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйтте, әгәр дә Аллаһ үзенең кулын ярата икән, аны нәрсәдән саклый? Байлыктан саклый дип әйтә, бу дөньяның байлыгыннан саклый дип әйтә. Шуңа күрә теге әлбәттә инде безнең нәфсебезгә байып китү рәхәтрәк, күңеллерәк күренә, шулай бит. Байып китәсе килә, мохтаҗлыкта яшәсе килми әлбәттә нәфснең. Ләкин хикмәт күзе белән карасак, безгә әлбәттә
Ярлылык, әлбәттә, ярлы булып яшәү күпкә хәерлерәк, шулай бит, хәерлерәк иншалла. Һәм хәтта бу хадистан аңлаганыбызча, Аллаһ Раббыбыз яраткан кулын саклый ул малдан, байлыктан, яраткан кулын. Шулай бит. Ярата икән, ул аны саклый дип әйтә, субханаллах. Шуңа күрә, әгәр дә менә кайбер кардәшләр бар, бигрәк яшьләр арасында кемдер булай итеп тә карый, бу бизнес белән дә шөгыльләнеп карый, бу эш белән дә шөгыльләнеп карый, тегеләй дә бармый, булай да бармый, борчылырга кирәк түгел, шулай бит. Иншалла, Аллаһ сине ярата. Иншалла. Борчылырга кирәк түгел. Аның өчен килмәдек асылда. Нәрсә өчен килдек? Гамәл, гыйбадәт кылырга килдек без монда. Бу дөньяда үзебезне рәхәтлекләр арасында әйтергә түгел, гыйбадәт кылырга. Ягъни бу сүзне нәрсәне аңлата, җәмәгать? Асыл безнең бар ителүебез, Аллаһ Раббыбыз әйтә. Ул гыйбадәт. Менә әгәр дә кешегә, мәсәлән, мал, байлык, кымачалык итә икән гыйбадәт кылырга, шулай бит. Ул вакытта аңа ярлы булу хәерлерәк. Әгәр дә шулай булса, мәсәлән, киресенчә, әгәр дә кеше хәлле бай булса, һәм аңа ул гыйбадәт кылырга, Аллаһка ышанырга, табынырга кымачалык итми икән, ул вакытта аңа бай булу хәерле, шулай бит. Нинди генә хәлдә яшәсәң дә, ул хәлең сиңа нәрсә эшләмәсен. Төп вазифаңны бу дөньяда, төп яшәү максатын үтәргә кымачалык итмәсен. Тегеләй яшәргә дә була, булай яшәргә дә була. Әлбәттә инде хәерлерәк, әгәр дә дигәнчик дип әйтик. Бөтенләй тегә нитеп түгел, инде бөтенләй битеп түгел, чөнки Пәйгамбәрбез алейһиссәлам бер хадистә әйтә, ул ди, Аллаһ ди сакласын, ягъни 5-7 әйбердән ул хадистә әйтелә, шулай бит, 5-7 әйбердән. Шуларның берсе шундый ярлылыктан дип әйтә, теге Аллаһны оныттыра торган ярлылыктан. Аллаһ сакласын дип әйтә. Шундый ярлылыктан дип әйтә, Аллаһны оныттыра торган. Кашан кешенең бүтән уе, фикерен нәрсә тирәсендә генә әйләнә, ничек үземә бүгенгә ашарга ризык табыйм микән, ни микән. Чөнки ачлык ул бик куркыныч әйбер, шулай бит. Ачлык, кеше ач хәлдә, ач кешене һәм тук кешене чагыштырып булмый. Ягъни алар тиң түгел бер-берсенә, шуны әйтәсем килә. Кеше ач була икән, аның ул башкача уйлый, фикерли, шулай бит. Ул ризык өчен үтерергә дә риза. Ана күрсәтәләр бит. Хәзерге вакытта теге сөйлиләр, андый әйберләр турында Совет заманасында әлбәттә сөйләү юк иде. Теге булган бит, менә шулай самолет очкан да тауларга бәрелеп, яки двигателе нәрсәшәдә бу тауларга төшеп, шунда кешеләр кар астында, буз астында яшиләр, шулай бит. Ризык юк, беркем дә коткармый, нитми. Нәрсә эшлиләр? Нәрсә ашыйлар? Бер-берсен ашыйлар. Ул тук башың белән уйлыйсың иде, ничек инде алай, ничек алай кеше итен ашарга була. Бит ачлык вакытында анда аны уйламыйсың, шулай бит, ашысы килә. Анда башка төрле хәл. Аллаһ сакласын, беребезгә дә насыйп итмәсен. Ачлыкны күрергә, татырга Аллаһ сакласын. Теге ул бик куркыныч теге без яшьләр ачлыкны күрмәгәнгә күрә теге кайчакта аңламыйбыз аны. Мәсәлән, теге әбиемнең шундый гадәте бар иде. Теге холодильникта бераз урын бушаса, шунда бара иде, кая кибеткә бер нәрсә алып, шунда тутырып куя иде. Менә аларны шулай тормыш өйрәткән. Чөнки алар шул ачлык вакытын күргәннәр. Андый-мондый хәлләр була калса, булсын. Без хәзер менә
яшьләр гадәттә бөтенсе турында әйтмим, ләкин күп кенә яшьләр шулай дип әйтим, теге холодильникны шыгырдатып тутыру юк, шулай бит. Итен дә эсбижине яңаны алдың, ашадың, бетте икән, барып Аллага шөкер бар. Ана кибетләр бар, эшли алдың. Шулай сөте дә, шулай ук башка әйберләре дә яңаны алып була, шулай бит. Ләкин алар бит менә шулай яшәгән кешеләр. Шул. Шуңа күрә гомумән Пәйгамбәребезнең алейһиссәлам тормышында карасак, без күрәбез шулай. Аның да әлбәттә байырга җае бар иде, мөмкинчелеге бар иде, шулай бит. Ләкин ул юлны сайламады. Ул юлны сайламады. Шуңа күрә менә бер хикмәт бар, бер хикмәт шулай җәмәгать. Шулай башка хадистә әйтте Расулуллаһ алейһиссәлам Абу Саид радияллаху анха сабыр ит, я Абу Саид диде. Сабыр ит. Чынлыкта ди, мине яратканнарга теге таулардан су кызу тиз төшә бит, агып төшәме? Мине яраткан кешеләргә дип әйтә, ярлылык башларына төшә дип әйтә, хәтта тизрәк нәрсәгә караганда, таудан төшкән суга караганда да тизрәк төшә дип әйтә. Мине яратканнарга дип әйтә. Искә төшерик, Расулыбыз алейһиссәлам һәм дә сахабалар радиллаһу анһум Мәккәдән күчеп киткәч, Мәккә мөшрикләре аларның малларын, байлыкларын нәрсә эшләттеләр? Җыеп, төяп, барып, кайда? Шам җирлегенә барып саттылар. Мөселманнар куылды, үзләре киттеләр бер өлеше, шулай бит. Чөнки мәҗбүр булдылар, һиҗрәт кылдылар. Һәм булар нәрсә эшләделәр? Мөселманнарның байлыкларын алып, мөселманнар да бай иде, шулай бит. Күпме бакчалар, күпме җимешләр үсә иде, төрле байлыклары бар иде, алар саттылар. Һәм бер көнне кичә генә бай булган кешеләр нинди хәлдә калдылар? Авыр хәлдә, шулай бит. Күчтеләр, тегендә аларның байлыклары юк. Ләкин анда да алар Мәдинәдә үзләренең кардәшләрен таптылар, шулай бит. Аларның алында бик яхшы, субханаллах, каршы алдылар. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, мине яраткан кешеләргә нәрсә килә ди? Ярлылык килә дип әйтә. Шуңа күрә сабыр ит ди, әзер бул ди шул хәлгә. Менә шул. Ләкин инде бүгенге көндә Аллаһка шөкер андый хәлләр юк, шулай бит. Андый заманалар узды, әлхәмдүлилләһ. Ислам ныгыды. Бүгенге көндә күп мөмкинчелекләр бар. Ләкин бүтән хикмәт тә шунда, безгә мөселманнарга нидер эш булсынмы, бизнес курган вакытта да аны әлбәттә хәләл рәвештә кылырга кирәк, шулай бит. Чөнки кайчакта карыйсың, безнең кардәшләребез, әле белә торган кешеләр арасында да бу мәсьәләдә хата кылалар. Харам юллар белән үзләренә бер кәсеп табалар. Аллаһ сакласын, Аллаһ Раббыбыз тәүфик бирсен. Иманнарын куәтләсен, аларның да, безнең дә иншалла. Шуңа күрә озын сүзнең кыскасы, нәрсәне сөйләдек бүген? Ди хикмәтне аңладык иншалла. Байлык кирәкми? Юк, байлык кирәкми димәдек без. Гыйбадәткә кымачалык итмәсен, Акча булсын кайда? Йөрәктә түгел, кесәдә, шулай бит. Кесәдә булсын. Әгәр дә мал һәм акча калептә, йөрәктә була икән, уйда, фикердә була икән, менә монда була икән, ул вакытта беттең дигән сүз инде. Кеше шуның белән яши башлый, Аллаһ сакласын. Шуңа күрә бер нинди байлык та, бер нинди башка әйберләрдә гайрә булсынмы анда, башка төрле мәшәкатьләр булсынмы, безгә үзебезнең вазифаларыбызны үтәргә кымачалык итмәсен, шулай бит. Журналны чыгармадылар, әмма.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. تقبل دعوانا الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا أميا وأذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Шын мақтау барша ғаламларны, жер һәм күкләрне яратучы. Жер һәм күкләр арасында булган барша мәхлукларга һәм җан ияләренә ризык биреп, аларны тәрбия кылып торучы, бу дөньяда адашмау һәм саташмау өчен, безләргә дөрес иттереп яшәү өчен Кур'ан-ы Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ Субхану Тәгаләгә барча мактауларыбыз һәм дәстәнәләребез һәм шексез шөкраналарыбыз булсын. Һәм барча галимнәргә нур һәм рәхмәт булып җибәрелгән Аллаһның хак илчесе сөйкеле пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга, аның әһле бәйтенә ва сахабаларына Аллаһның сәламе ва рәхмәте булсын. Җумгаларыгыз мубарак булсын, җәмәгать. Җәмәгать буш урыннарны тутырыгыз, артта калмагыз, якынрак килегез. Изге Рабигул Әүвәл айы башланды. Без аны такып итәбез, карыйбыз әйме. Һәм аны шушы айны әлбәттә Мәүлид айы дип атыйлар. Мәүлид нәрсә соң ул? Мәүлид сүзенә карасак туу мәгънәсендә килә. Һәм Мәүлид көне Рабигул Әүвәл айының 12нче көне булып тора. Ул көнне Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям туган, аның бу дөньяга килүе Аллаһның зур бер бүләге. Безнең өчен зур бер бүләктер ул. Рабигул Әүвәл аенда мөселманнар күркәм мәҗлесләр җыелып, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның яшәү рәвеше, әхлагы турында аят хадисләрне укыйлар, салаватлар әйтәләр һәм дугалар кылалар. Кайс бин Мәхрәм радиллаһу анһудан тапшырыла: Мин һәм Аллаһның Расулы алейхиссалату вассалам фил елында тудык диде. Ягъни шушы хадискә карасак, нәрсәне күрәбез? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллам фил елында туган. Ягъни гороскоп буенча түгел. Әле гарәпләрдә елларга теге шушы елда нинди вакыйга булса, шушы вакыйганың исемен бирәләр иде. Һәм шушы ел филләр белән бәйле булган вакыйга булды. Аның кыскача тарихын карап китик. Хәбәшистан Йемен илен яулап алганнан соң, Хәбәши пашасы Йеменнең халифасы итеп Әбраха әл-Әшрама дигән кешене билгели. Әбраха барлык хәбишләр кебек тә насрани, ягъни христиан динендә була. Һәм ул Сана шәһәрендә бер зиннәтле ширкәү төзәткән һәм аны Калис дип атаган. Гарәпләрне Кәгъбәтуллага түгел, ә шул ширкәүгә хаҗ кылырга мәҗбүр итәргә тырышкан. Һәм бу эш уңышсыз булганлыктан Әбраха үз максатына көч кулланып ирешергә карар кыла. Әгәр чакырып булмый икән, мәҗбүрләргә
ниятләнә. Һәм ул Кәгъбәтулланы җимереп, карагыз. Кәгъбәтулланы җимереп, барлык кешеләрне үз ширкәвенә юнәлдерергә теләгән. Ничек хаҗиларны үзенә тарталасың? Бары тик аларның хаҗ кыла торган җирне җимерсәң генә. Һәм моның өчен зур гаскәр җыйган һәм сугыш өчен кирәк булган барлык әйберләрне әзерләгән. Һәм Әбраха гарәпләрнең күңелләренә курку салыр өчен күп санлы филләр белән Мәккә тарафына юнәлгән. Юлда бер нинди киртәләр очрамагач, ул Мәккәгә Таиф шәһәре яныннан якынайган һәм үз гаскәре белән Мугаммис дигән җирдә туктаган. Шуннан соң Әбраха Мәккәгә юл чабарын җибәргән һәм аңа шәһәрнең ак сакалын алып килергә кушкан. Һәм ул шушы юл чабар аның сүзен үтәгән һәм Курайш кабиләсенең ак сакалын, ягъни Абдул-Мутталибны алып килә. Абдул-Мутталибның беләбез, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва салламның бабасы. Һәм шушы ак сакал, ягъни Абдул-Мутталиб озын буйлы, зур гәүдәле һәм тәэсирле кыяфәткә ия була. Уйлап кына карасызмы, күз алдыгызга китерегез шундый зур бер кешене, Һәм Әбраха аны күргәч тә сокланган һәм үз тәхәтеннән торып Абдул-Мутталиб янына килгән. Карагыз. Аны кыяфәтенә генә сокланып, аңа хөрмәт күрсәтте. Үз тәхәтеннән торып, аны янына килде. Һәм киләмгә утырып, тәрҗемәчесенә дигән: "Миннән нәрсә теләгәнен сорады." Һәм Абдул-Мутталиб та: "Синең сугышчыларың минем 200 диямне урлап киттеләр. Аларны миңа кайтар" диде. Һәм шунда Әбраха булай дип әйтергә куша үз тәрҗемәчесенә: "Мин кыяфәтеңне күреп сокланган идем, ләкин сүзләреңне ишеткәч, сиңа карата фикерем үзгәрде. Мин динегезнең мубарак йортын Кәгъбәтулланы җимерергә килдем, ә син 200 диянне сорыйсың." Һәм Абдул-Мутталиб та җавап итеп: "Мин дияләрнең хуҗасы. Ә Кәгъбәтулланың үз хуҗасы бар. Һәм ул саклар үзенең йортын." Һәм аңа дияләрен кайтарганнар. Һәм Абдул-Мутталиб Мәккәгә әйләнеп кайтканнан соң барлык кешеләргә дә тауларга китергә әмир бирә. Һәм үзе берничә кеше белән Кәгъбәтулла янына килә һәм капкасының мөҗраларын тотып дуга кылалар. Ягъни Аллаһтан ярдәм сорыйлар. Шуннан да Әбраханың гаскәрен генә күз алдыгызга китерсәгез, анда бернәрсә дә эшләй алмыйсың. Бер Аллаһның гына муҗизасын гына көтәргә туры килә. Һәм Әбраха үзенең гаскәрен һәм филләрен җыеп, Кәгъбәтулланы җимерү нияте белән юлга чыккан, кинәт ниндидер сәбәп аркасында филләр җиргә яткан һәм торырга теләмәгәннәр. Кире тарафка алар бик теләп баралар, әмма ләкин Мәккә тарафына шул вакытта туктыйлар. Кирегә боралар, шабып баралар кирегә, әмма ләкин Мәккә тарафына борган вакытта алар сузылып яталар. Һәм көтмәгәндә Аллаһның ихтияры белән төркем кошлар очып килеп, дошманнарга ташлар ыргыта башлаганнар. Таш эләккән һәр сугышчы шунда ук һәлак булган. Гаскәр тулысынча тармар ителгәннән соң Әбраханың да тәне тарала башлый. Ул да җәрәхәтләнә. Аны Сәнга шәһәренә алып кайталар, әмма ләкин ул шунда җан бирә. Һәм нәкъ менә шул елны Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям анасының карнында була. Шушы елны. Һәм әлеге вакыйга да Әбраха гаскәренең җиңелүенә сәбәп була. Бу Пәйгамбәрбезнең бөек шәхес булуына ишарат. Һәм әлбәттә әлеге вакыйга турында Аллаһ Тәала Куръан-ы Кәримдә Фил сүрәсендә әйтә: Estağfirullah.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Ey Muhammad, көрмәдеңме синең Раббың фил ияләренә нинди җәза биргәнен? Әллә Раббың аларның мәкерләрен батыл кылып, тырышуларын бушка чыгарды түгелме? Вә халак итмәк өчен алар өстенә төркем кошлар җибәрде. Кошлар аларны коелган таш белән атарлар, аларны тапталган, шәйнәлгән салам кебек кылды. Зур гаскәр каршысына Аллаһ Субханаһу ва Тааля кошларны җибәрде. Һәм нәрсә белән халак булды? Ташлардан. Белеки ташлардан халак булды. Һәм дошман тар-мар ителгәннән соң Аллаһның шексез рәхмәте һәм рөхсәте белән бөтен дөньяда изге нур балкыды. Бу нурда сөйкле Пәйгамбер Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның туу иде. Амина радиллаһу анһ Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламны тапканда башка хатыннар була торган бер нинди авырлыклар сизмәде. Мубарак анабыз. Ләкин ул изге төшләр күрә. Дөреслектә син үзендә бу уммәтнең бөек кешесен йөртәсең. Аңа Мухаммад дип исем бирерсең. Шундый хәбәрләр төштә күрә. Һәм әлбәттә шундый хәбәрләрне аның бабасы да Абдул-Мутталиб та үзенең төшләрендә күрә. Һәм Аллаһ Тәгалә фил гаскәрен халак иткәннән соң 50 көн узгач, Әминә бөтен галәмнәргә сөенеш, шатлык һәм бәхет китерүче изге, нурлы бала таба. Әлхәмдүлиллаһ. Әлеге бөек көн Рабиул Аввал аеның 12-нче көне була. Бу мубарак көнне кешеләр күп кенә гадәти булмаган вакыйгаларга да шәһид булалар. Сыннар, путлар урыннарыннан кузгала. Кай берәүләр сәҗдәгә китә. Япан карас, путлар сәҗдәгә китә, ни өчен? Чөнки аларны җимерәчәк кеше дөньяга килде. Мәккәдән чыккан нур Шам, ягъни Сурия сарайларын нурландыра. Чөнки бөтен дөнья буенча иман нурын таратучы кеше туа. Хишам бин Урва сүзләре буенча бу көнне бер яһуди Мәккә сәүдәгәре Курайшлар утырган урынга килә һәм аларга әйтә: "Эй Курайшлар, бүген сездә бер бала тумадымы?" дип сорый. Ләкин алар белмибез дип әйтәләр. Яһуди да: "Аллаһу акбар. Белмәсәгез белегез, мин әйткән сүзләрне истә калдырыгыз. Бүген бу уммәтнең пәйгамбәре дөньяга килде. Аның 2 калак сөяге арасында бер билге бар" диде. Хәссан бин Сабит радиллаһу анһу сөйләгән: "Миңа 7-8 яшь иде. Мин күргән һәм ишеткән нәрсәләрне аңлый идем. Бер көнне иртә белән Ясриптан, ягъни Мәдинә шәһәреннән бер яһуди кычкырып, дөреслектә бүген Әхмәд исемле йолдыз балкыды. Ул бүген төнлә туачак" диде. Һәм Мәхзум бин Хани әл-Мәхзуми сөйләве буенча Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям туган төнне фарслар патшасы Хәсрәүнең биләмәләре тетрәнә, 12 балконы җимерелә, утка табынучыларның 1000 еллар дәвамында үзлексез янган утлары да сүнә. Нихәтле зур ишарәләр булаймы шу елны, шушы көнне. Һәм Аллаһның Расулы Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям туган елда яңгыр ява, игеннәр, җиләк җимешләр башка елларга караганда да күпкә уңышлырак була. Ягъни Аллаһның илчесе дөньяга бәрәкәт китерә, уңыш китерә. Һәм шушы сүзләр кемгәдер әлбәттә сәер булып тоелырга мөмкин. Ләкин бу хаклык. Бу вакыйгалар төрле тарихчылар тарафыннан өйрәнелгән.
Алар барысы да буларның бер нинди арттырусыз булганлыгын раслый. Әлеге вакыйгалар Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның киләчәктә бөек шәхес булачагын күрсәтә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва салламның бабасы Абдул-Мутталиб оныгының туын белгәч бик сөенә һәм тизрәк аны күрергә ашыга. Оныгын кулына алып үбә, аннары аны саклык белән изге Кәгъбәтулла янына алып килә. Һәм Абдул-Мутталиб та Аллаһка шөкер итә, оныгы өчен дуа кыла, аннары аңа Мухаммад дип исем бирә. Хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәала безгә иң хәерле, иң гүзәл ва нурлы пәйгамбер Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның уммәтеннән булырга насип итте. Әлхәмдүлиллаһ. Әлхәмдүлиллаһ. Бөтен кешегә насип түгел ул. Һәм Раббыз Аллаһ бу турында Куръан Кәримдә булай дип әйтә. Нәстәгъиз биллаһ. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله. Ey siz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti. Yani ул безгә әйтә. Дөньяга чыгарылган өммәтләрнең иң хәерлесе булдыгыз. Аллаһка хак ышану белән ышандыгыз. Кешеләрне хәерле эшләргә, изге гамәлләргә өнди белү белән өндәдегез. Һәм бузык, зарарлы эшләрдән тыйдыгыз. Әлбәттә, иң элек шушы аятлар иң элек сахабаларга әйтелгән. Чөнки алар шин иман белән, шин мәгънәсе белән Пәйгамбәргә ышандылар. Yani аның әйткән сүзләренә ышандыганнар һәм Аллаһка гыйбадәт кыла башлаганнар. Пәйгамбер артыннан киткәннәр. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям аларны нәрсәгә чакырды? Шунда бардылар. Әлбәттә, саңнан әлбәттә без дә шушы сахабалар кебек булырга тиешлебез. Сахабалар кебек. Нинди фәдакарлык ясаганнар шушы сахабалар? Нәрсәне бирделәр? Үзләренең тормышларын биргәннәр, әйме? Вакытларын, малларын биргәннәр. Дин, ислам күтәрелсен, җәелсен, үссен дип. Әлхәмдүлиллаһ. Алар тырышты. Һәм безгә хәтле шушы дин килеп җитте. Һәм без дә әз булса да аларга охшарга, алар кебек, әйме? Хезмәт кылырга, дингә хезмәт кылырга, кешеләргә түгел, дингә, динне үстерим дип. Бер кешене булса да иманга китерим дип, аңа әз булса да нәрсәдер аңлатыйм дип. Шулай тырышсак, алар ничек өндәде кешеләрне, без дә шулай өндәсәк, иншаллаһ, безнең рәтләребез күбәер. Безнең мәчетләребез тулар. Әлхәмдүлиллаһ. Барчабызга да сөйкле Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва салламның сүннәтләрен үтәп яшәргә Аллаһ Тәала насип әйләсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ana ва iyyakum bil ayati waz zikril hakim innahu huwal ghafurur rahim al jawadul karim as-sami'ud du'a. Һәм Татарстанның мөфтиенең котлавын укып китәсем килә. Ул бөтен Татарстанга котлаулар җибәрде. Һәм шушы котлауны укып китәсем килә. Иншалла. Кешелеккә иң соңгы һәм иң өстен илче буларак җибәрелгән Мухаммад Пәйгамбәрнең саллаллаһу алейхи ва салламның туган көнен билгеләүче Мәүлид ан-Наби уңайыннан минем ихлас котлауларымны кабул итеп алыгыз. Аллаһ Тәала Кур'ан Кәримдә булай ди: "Настаъуз биллаһ ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Без сине бөтен галәмнәр өчен бер рәхмәт итеп җибәрдек.
Яни Аллаһ Таала үзенең Расулын саллаллаху алейхи ва салламны барча җиһанга рәхмәт һәм бөтен кешеләр өчен бердән бер юлбашчы, туры юл күрсәтүче буларак җибәргән. Хактыр ки, Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва салламның дөньяга килүе ислам тарихында иң бөек һәм мөһим вакыйгаларның берсе булып тора. Калбында Аллаһка һәм кешелекнең иң мактаулы сыйфатларын үзенә туплаган сөйекле пәйгамбәргә саллаллаху алейхи ва салламга карата тирән мөхәббәттән саклаган һәр мөмин мусульман бу көннәрдә Мәүлид ан-Наби уңайыннан зур шатлык кичерә. Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллам умматы булып яшәүебезгә Аллаһка рәхмәт укыйк. Шушы мөбарәк көннәрдә Аллаһ Тәаләдән барчабызга бәрәкәт, имин тормыш бирүен, үзенең рәхмәте белән бүләкләвен, сөйгеле Пәйгамбәребезнең саллаллаху алейхи ва салламның сөннәтен ияреп яшәргә насыйп итүен сорап, чын күңелдән дуа кылам. Раббыбыз безгә тәүфик һәм хидаят бирсә иде, шушы дөньяда камил иман белән яшәргә, кыямәт көнендә сөйгеле Расулыбызның саллаллаху алейхи ва салламның шафаатына ирешергә язса иде. Амин. Ихтирам һәм изге дуалар белән Татарстан муфтие Камил хәзрәт Самиуллин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعد ما صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعد ما قاد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأراضين وارحمنا واحشرنا برحمتك يا أرحم الراحمين واقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Safların tığızlarınız, tegizləriniz boş orunlar qalmasın. Qul başlarınız desin. Fatihadan soň amin degan sözünü işten aytабыз. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.